Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Америкада миллиард бар. И вы начнете сейчас вращаться. Татарстан делегациясы 3 көнлек сәфәре барышында нәрсәләр белән танышачак. Булар хакында тулырак Нияз Рахман. Түбәнкамадагы полигон ник шулай озак пыскып ята? Работа организована в круглосуточном режиме в 2 смены, привлечена инженерная техника. Моның сәбәпләрен Рания Абдрахманова ачыклады. Юлсызлык тоткынлыгында калмас өчен авылдан китәләр. Метаңа яңгырлар башланып, картларны тизрәк алып китәләр балаларны. Петраш районының Райкова авылында яшәүчеләр юл салынуын көтә. Мәсьәлә чишелерме? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Казанда кәгазьдән баш тарту акциясе старт алды. Без бумаги я не смогу прожить. Бер көн кәгазьдән башка яшәп буламы? Айгөл Бәдретдинова ачыклады. Яңа проектлар башлау өчен инвесторлар белән танышу, заманчадан хәбәрдар булу өчен белем алып кайту. Бүген Татарстан делегациясенең Америка Кушма Штатларына 3 көнлек эш сәфәре башланды. Монда президент Рөстәм Миңнеханов, министрлар, дәүләт эшлеклеләре, бизнес вәкилләре. Республика президенты Oracle Open World халыкара конференциясендә катнашачак, берничә эшлекле очрашу уздырачак, танылган университетларда булачак. Сәфәрнең ничек башлануын Нияз Рахман күзәтә. Это тоже центробежная сила, центробежная сила вас вращает. Президентның бу сәфәре фәнни яңалыклардан башланды. Америка Кушма Штатларында Рөстәм Миңнеханов беренче эш итеп Сан-Францисконың фәнни музеена килә. Аңа 1969 елда танылган мөгаллим Фрэнк Оппенгеймер нигез сала. Аның абыйсы атаклы физик, атом бомбасын уйлап табучыларның берсе. Бүген бу урын гади музей гына түгел, өйрәнү һәм тикшерү үзәге буларак эшли. Татарстан делегациясе мондагы һәр экспонатны кызыксынып күзәтте. Музейда күргәннәрнең барысы да президент Инстаграмына ләгә әле кичәгенә ул матур фотолар куеп, үзенә язылучыларны сокландырган иде. Монда хәзер шарлавыклар да бар, таулар да, Исландия күренешләрен Сан-Франциско пальмалары алыштыра. Музейдан фотоларын да кызыксынып карарлык. Монда фәнне гади кеше өчен дә бик аңлаешлы итеп күрсәтә алганнар. Безнең делегация өчен махсус экскурсия. Развивает интерес к активному восприятию. Президент бу үзәкнең яшьләргә никадәр файдалы булуы белән кызыксына. Музей базасында 1984 елда уку институт ачылган. Студентлар монда килеп белем ала. Экспозицияләрнең елына 1 миллион кеше карый. 33%. Гыйлем тупларга бер кайчанда соң түгел, Татарстан аны туплап кына калмый, үзебездә кулланырга да тырыша. Бу көннәрдә исә безнекеләр Американың танылган Стэнфорд университетының югары бизнес мәктәбендә белем алачак. Шулай Татарстан президентының матбугат үзәге хәбәр итүенчә, Татарстан делегациясе Кремний үзәне, Apple һәм Google кебек компанияләрнең укыту үзәкләрендә дә булачак. Президент үзе дә бизнес вәкилләре өчен оештырылган лекция тыңлаячак. Инде иртәгәдән эшлекле рәсми очрашулар башлана. Алар инвестиция фондлары белән аралашуны күздә тота. 2017 елда Татарстан һәм АКШ арасында ике яклы тышкы сәүдә әйләнеше 779 миллион доллар булган. Бу алдагы елга караганда 1,3 тапкырга артыграк. Нияз Рахман, Яңа Гасыр каналы. Түбәнкама районы полигонында чыккан янгын буенча бүген административ эш кузгаттылар. Ялларда алынган һава анализының нәтиҗәсе дә билгеле. Роспотребнадзор хезмәткәрләренең куркуы юкка булмаган. Исегезгә төшерик, җомга көнне ут телләре 6000 квадрат метр мәйданны камап ала. Хәзер 200 пыскып ята. Бу кадрларны коткаручылар иртән төшерәм. Янгынның мәйданы шактый кимегән, шуңа да карамастан монда бер туктаусыз техника эшли. Район өстендә әле дә резина исе. Тушение таких загораний это... Монда янгыннарны сүндерү беренче өлештән тора, чөнки авыр йөк техникасы материалны бу очракта балчыкны ташырга тиеш. Әле ярый аны алу урыны якын, полигоннан 200 метр ераклыкта гына. Бүгенгә 6000 куб метрдан артык балчык китерелгән. Бу 400 йөк машинасы дигән сүз. 30 метр биеклеккә җиткән чүплектә пыскып торган урыннарны табу бик катлаулы ди коткаручылар. Кайбер җирләрдә балчыкны 2 метр калынлыкта җәяргә туры килгән. Поверхность превратилась в такую сложную структуру. Өслек шундый катлаулы структурага әйләнде. 12 метр тирәнлектә янып пыскып ята торган чокырлар бар. Узган тәүлекләрдә ялкынны сүндерү өчен махсус хезмәтләр су үткәргеч торбаларга тоташа. Полигоннан 2 чакрым ераклыкта гына Прости авылы урнашкан. Анда яшәүчеләр ялларда урамга чыкмаска тырышты. Шалтыратканнар сельсоветтан в связи с тем, что дейләрне анда пожар чыкты, отходлар яна.
ишекләрен, тәрәзәләрен ачмагыз. Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе көн сайын һаваны анализга ала. Бүген нәтиҗәсе билгеле. Прежде всего, это на окислы азота. Азотлы, углеродлы серкәләргә тикшерде. Көчле янган вакытта барсында күрсәткечләре нормадан артыграк иде. Хәзер нормага кайтты. Әлеге полигонны 10 ел элек ябалар, әмма икенчел шимал эзләүчеләр аны аркылыга буйга казып бетергән. Кайбер җирләрдә берничә метрга сузылган траншеялар бар диләр гадәттән тыш хәлләр министрлыгында. Түбән Кама районының күзәтү эшчәнлеге һәм профилактик эшләр идарәсе тарафыннан янгын куркынычсызлыгы таләпләре үтәлмәү сәбәпле административ эш кузгатылган. Тикшерү барышында объектның хуҗасы кем икәнлеген ачыклыйлар. Түбән Кама телевидениесе ярдәме белән Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Ябык ашык та була ала. Минзәләнең узган елык ябылып күмелгән булырга тиешле чүплеге бүген дә эшли һәм чүп-чар кабул итә. Халык мөрәҗәгате буенча бу хәлне Бөтен Россия халык фронты вәкилләре тикшерә. Чынлыкта полигонның чүп саклау өчен лицензиясе юк. Бүген бу урынга барган тикшерү төркемебез чүп бушатып торган машиналарга юлыкты. Илшат Аюпов ачыклык кертер. Без чүплеккә килеп кергәндә, анда арбасын бушатып торучы тракторга юлыгабыз. Йөртүчесе техника, электроком оешмасыннан ди. Нет, где-то в неделю раз получается. Неделю раз. Да, пока там стройка шла. Шулар арада безнең янга килеп җиткән кеше үзен элеккеге полигонның яңа җитәкчесе дип таныштыра. Чистый город ветки же привозит. Минзәлә районының чүп полигоны официаль рәвештә ябык дип саналса да, эшләвен дәвам итә. Әле генә безнең күз алдында бер трактор йөк чүп бушатып киттеләр. Трактор йөртүче белдерүенчә, без куаклар гына китерәбез дисә дә, чүпнең бирдә нинди генә юк. 2017 елда халык зары буенча Бөтен Россия халык фронты вәкилләре күзәтчелек органнарына мөрәҗәгать итә. Экология министрлыгы һәм табигать саклау прокуратурасы чүплек хуҗаларына штраф сала һәм аны ябу турында карар чыгара. Чөнки полигонның лицензиясе булмый. Нашим управлением это было. Безнең идарә 2017 елда ук былтыр көзен Минзәләдәге полигонны ябу турында карар чыгарды. Ул хәзер калдыкларны урнаштыру дәүләт реестрына кертелмәгән. Был дан срок до 18 сентября 2018 года. 2018 елның 18 сентябрына кадәр вакыт бирелгән иде. Күргәнегезчә чүплек элеккегечә хәлендә эшли бирә. Уларда чүплеккә тагын бер машина килеп җитте. Тик йөртүчесе арбасын бушатырга ашыкмый. Кем беләндер элемтәгә керделәр. 20 минутлап вакыт үтүгә Чиста шәһәр муниципаль оешмасы җитәкчесе килеп җитте. Машина вот наша. Вот строительный мусор вот пока они вывозят из субботников. Все. Машина безнеке, үзегез күрәсез, без сөмәдән җыелган чыбык белән төзелеш чүбен генә чыгарабыз, ә халыктан җыелганын чаллыга алып китәләр. Ябык полигонга чүп-чар ташуның дөрес түгеллеген беләләр. Хәлне башка мөмкинлек юк дип аңлаттылар. При писании не выполнено. Мы за это получили наказание. Без моның өчен җәзасын алдык, штраф түләдек, чүплекне капларга акча юк. Без Россия программасына кирдек. 2019 елда булыр дип көтәбез. Хәзер Минзәләлеләрнең йортыннан чыккан чүп-чарны Чаллыдагы оешма чыгара һәм шәһәргә алып китә. Әлеге проблема кайчан хәл ителәчәкне сорап, без район җитәкчелеге белән телефон аша элемтәгә кирдек. Чистая страна, по-моему, называется она. Программа «Чистая страна». Әлеге программа «Чистая страна» дип атала. Без анда бөтен кирәкле документларны җибәрдек. Димәк, чүплек тиз дигәндә 2019 елда күмеләчәк. Аңа кадәр менә шулай көнгә берничә машина чүп аударып торса, бу эш өчен бөтенләй башка сумма кирәк булуы ихтимал. Минзәлә районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Минзәлә районындагы ябык чүплеккә КамАЗлар кереп чүп-чар аударганын без WhatsApp аша белдек. Әгәр дә безгә җиткерердә яңалыкларыгыз бар икән, сез аны Татарстан хәбәрләре редакциясенә җиткерә аласыз. 898 74 20 01 01 телефоны буенча WhatsApp эшли. Сез монда хәбәрләрегезне язып калдыра да аласыз, фото салсагыз да була, шулай ук видео язма беркетергә мөмкин. Эш көнен 1 сәгатькә кыскартырга Россиянең иҗтимагый тәкъдимнәр оешмасы шундый фикер белән чыга. Аның әгъзалары эш атнасын 40-тан 35 сәгатькә калдырырга тели. Хәзер моны яклап имза җыялар. Без бүген казанлылардан сорарга булдык. Мондый яңалык калалар ничек карый? 7 сәгатьтә көндәлек эшне башкарып чыгып буламы? Хатын-кызларның эшләре өйдә дә күп. Балалар, семья, гаилә. Кеше яшәргә тиеш инде, не так теге эштә яшәде дә үлде дә китте шуның белән шул. Теге анекдот тагышыкал яшәгән дә үлгән дип. Больше времени. Балалар, аныклар белән шөгыльләнергә вакыт күбрәк калачак. Ни кадәр кыскарак булган саен, шул кадәр яхшы. Өйдә булырга кирәк, балалар, семья беренче урында. Кому как удобно, то есть. Кемгә ничек җайлы бит инде. Кеше эштән 1 сәгать иртәрәк чыкса, өйгә, гаиләсенә вакыты күбрәк кала дигән сүз. Ну, хатын-кыз өчен уңайлы вакыт инде. Уңайлы. Күбрәк семья белән була инде.
Кагаз стаканнар ясау өчен елына 20 миллионлап агач киселә, ә офис хезмәткәрләре айына 13 килограммнан артык кагаз ташлый. Бүген Казанда кагазсыз атна башланды. Аңа без дә кушылдык, бер көнне кагазсыз үткәрдек. Кагаз белән иртәнге ашка утырганда почта тартмалары яныннан узганда очрашабыз. Килешәсездер, газет журналларны, өйгә килгән документларны карыйсы килә, әмма моннан башка да яшәп була, аеруча интернет заманында. Менә телефон, менә электрон почта барлык мәгълүматны да бирергә, җиткергә була, яңалыкларны да күзәтеп барга мөмкин. Шуңа күрә бүген газет журналлардан баш тартабыз. Сәнсез. Ярыймы миңа бер капучино, әмма кагаз стаканга түгел, ә үземнең термокружкама. Эш шунда, Казанның берничә кафеханәсе дә кагаздан башка атна акциясенә кушылган. Үзеңнең термокружкаң белән килсәң, кафены бушлай ясап бирәләр. Минем кафе әзерләнгәндә әйтеп үтим. Менә шундый кагаз стаканнарны ясау өчен елына 20 миллионнан артык агач киселә. Сезнең заказ. Рәхмәт. Шуңа күрә мин дә бүген берничә агачны саклап калдым дигән сүз. Эштәге принтерны да бүген сүндереп куярга уйладык. Статистика күрсәткәнчә, моннан чыккан кагазларның яртысы диярлек 24 сәгатьтә яшәми, чүпчиләгенә оча. Шул рәвешле ел сайын һәрбер хезмәткәр 160 кило кагазны җилгә очыра. Агачларны саклауда корпоратив культура, макулатура җыю бу атнаның файдалы эшләре. Икенче эшкәртү өчен кагазларны экраннарда күргән адреслар буенча якшәмбе көнне кабул итәләр. Идел буе районында Улдан скверы, Совет районында Җиңү проспекты, Вахитов районында Сукно бистәсе метро станциясе янында. Казанлылар бер атнага кагаздан баш тартырга әзерме соң? Бер атна туалет кагазыннан башка тора алмыйм. Но аны Нәрсә белән алыштырып була? Алыштырып була, кымгам белән су инде. У меня все записи в основном в письменной форме, поэтому для меня это очень удобно. Кагаздан бөтенләй баш тарту катлаулы булып тоелса, һич булмаганда берничә агач утыртыгыз, табигатькә бурычлы булып калмас өчен. Һәм онытмагыз, кагаздан баш тарту ул бер атналык акция гына түгел, яшәү рәвеше булырга тиеш. Үзебезнең сәламәтлек һәм якты киләчәк өчен. Айгөл Бәдретдинова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Юлсызлык тоткынлыгында калмас өчен авылдан китәләр. Менә тагы яңгырлар башланып чыга. Картларны тизрәк алып китәләр балаларны. Питрәш районының Райкова авылында яшәүчеләр юл салынуын көтә, мәсьәлә чишелерме? Гөлназ Сайфетдинова белеште. Казанның 94-нче гимназиясе юбилейын билгеләп үтә. Сихри көчкә я кешеләр дип әйтер идем. Бу хакта Фәризә Мәҗитова. Татарстан халкы министрлыклар игътибар итәргә тиешле мәсьәләләргә тавыш бирә башлады. Шул рәвешле алар хөкүмәт эшен кыруда катнаша ала. Әлегә 4 министрлыктан башлыйлар: бу социаль яклау, сәламәтлек саклау, мәгариф һәм мәдәниятнеке. Моңа кадәр белгечләр һәммәсенә 80 максат билгеләгән иде. Хәзер дәүләт хезмәте порталы аша аларга тавыш бирәләр. Сораштыру 16 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Казан юлларының 81% төзекләндерелгән. Соңгы 2 елда юлларга тотылган акча күләме моңарча 5 еллык ремонт бюджетыннан күбрәк. Хәзер башкаланың иң таушалган магистраль урамын капиталь төзекләндерәләр. Ноябрьдә эш бетәргә тиеш ди Казанның комитет рәисе Игорь Кулежев. 2 ел эчендә башкаланың 355 юл участогы ремонтлана. Федераль казнадан алынган һәр сумга республика 5 сум өстәп 12 миллиард ярым сум акча тотылган. Быел Казан юлларын тәртипкә китерү өчен 6 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Аның 1 миллиарды ишек алларын төзекләндерүгә китә. Калганы шәһәр урамнарына, бистә юлларын яңартуга, бакчачылык ширкәтләренә эләгә. Башка яңалыкларга булыт күрүгә авылдан качабыз диләр. Шул рәвешле Питрәш районының Райкова авылында даими яшәүчеләр 3 гаиләгә калган. Моңарчы 30дан артык йорт гөрләп торган булса да, сәбәбен юлсызлыктан күрәләр. Бүген авылның вак-таш җәю программасына керү мөмкинлеге барлыгы ачыкланды. Тик моның өчен район хакимиятенең дә тырышлыгы кирәк. Эш урыныннан кузгалырмы? Гөлназ Сайфетдинова репортажы. Алар безне коры көнне чакырды. Яңгыр яуса авылга килеп җитә алмыйсыз дип кисәтеп куйдылар. Кәвел авылыннан Райковага кадәр 4 километр яз-көз бу араны тракторда гына узып була. Ярый быел менә көз әйбәт килде. Октябрьдә дә бит менә юк, менә тагы яңгырлар башланып чыга.
Смотрим, тучка, мы уже быстренько уезжаем. Шулай итеп, даими яшәүче 3 гаилә калган элек 30 йорт була. Хәзер җәйгә кайтучылар белән 20 кешегә тулалар. Ашыгыч ярдәм машинасы да янгын сүндерүчеләре килеп тә батып калган чираклар булган инде. Bir җир булса, бөтен авыл сразу янады бит. Авылга тагын бер юл бар, анысы Янсуар ягыннан ул да яңгырда сазга әйләнә. Дөрес, анысы кыскарак 3 километр, әмма бу юлга чыгу өчен Сират күперен үтәргә кирәк. Монда камал күтәргәндә грейдер. Тегесенә. 30 ел элек төзелгән капиталь ремонт күрмәгән шушы күпердән Зиратка баралар, күрше авылдагы җирле үз идарәгә, кибеткә. Җирлек башлыгы проблеманы белә, авылда кеше аз булу хәлне катлауландыра ди. Безнең авыл җирлеге көче белән шундый программа самообложения буенча гына безнең бу вопросны решать булмый. Кирәк республиканский программа или федеральный программа буенча гына эшләргә моны. Бу күпергә дә кагыла. Миша елгасы җәелеп, яз саен су баса торган әлеге урында күперне зуррак итеп эшләү нияте булган, әмма акча җитмәү сәбәпле туктап калалар. Питрәш башкарма комитетында исә киләсе елга күперне ремонт планына кертергә ышандырдылар. Ә менә юл җирлек дәрәҗәсендә генә хәл итәрлек проблема түгел. Счет средств муниципального дорожного фонда у нас ежегодно выделяется 22,5 миллиона рублей. Районның юл фондына ел сайын 22 миллион сум акча бүлеп бирелә. Алар хисабына төзелеш, ремонт эшләрен башкарабыз. Иракта урнашкан торак пунктка юл салу өчен 5 ел вакыт кирәк булыр иде. Өстәвенә юл фонды акчалары халкы күбрәк булган торак пунктларга тотыла. Республиканың транспорт министрлыгында бу юл төбәкнеке түгел, җирлек карамагында диләр. Өстәмә акча алу өчен вакташ катлама җәю программасына керү мөмкинлеге бар икән. Бу мәсьәләне хәл итү юлы булырга мөмкин. Вакташ катлама җәю эшсезракка төшә. Өстәвенә анда машиналар күп йөрми. Авыл юллары программасына керү өчен яшәүчеләр 100дән ким булмаска тиеш. Димәк, Райкова халкына ничек булса да вакташ җәю программасына эләгергә кирәк. Ә моның өчен район хакимиятенә гариза бирәсе. Питрәш районының Гөлназ Сейфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Аэропортларга атаклы шәхес исемнәрен бирү Россия күләм проектының 2нче этабы башланды. Исегезгә төшерәбез, анда 45 аэропорт катнаша. Татарстаннан Казан белән Бигеш һава аланнары, соңгы исемлектә 18 фамилия. Анда Тукай, Туполев, Девятаев, Толстой, Державин һәм башка танылган кешеләр. 2нче этап нәтиҗәләре 29 октябрьдә билгеле булачак. 28 октябрьгә кадәр һәркем Великие имена РУ сайтында тавыш биреп була әле. 85 еллык белем йорты Казанның 94-нче гимназиясе бүген юбилейын билгеләп үтте. Гимназия укучылары белән данлыклы. Алар төрле өлкәләрдә эшләүче танылган хөрмәтле кешеләр, үз эшләренең осталары. Валерий Герасимов исеме генә Нитра, ул Россиянең хәрби көчләре генераль штабы башлыгы урынбасары. Анардан килгән котлау телеграммасын бүген тантаналы чарада укыдылар. Замана балалары мәктәпне ни өчен ярата? Фәйрүзә Мәҗитова үзләреннән сорады. Юбилей булуга карамастан 94-нче гимназия коридорларында бүген бушлык һәм тынлык. Укучылар һәм укытучылар дәресләрне алданрак тәмамлап, тантаналы чарага киткән. Укучылар юбилей кунакларын Урицкий исемендәге мәдәният үзәгендә каршылый. Чакырылучылар арасында ветеран укытучылар, район түрәләре, төрле елларда мәктәпне тәмамлаучылар. Ул үзенең педагогик коллективы белән танылган гимназия, үзенең директоры белән, бүгенге көндә аны җитәкләгән Леонид Николаевич белән. Сихри көчкә ия кешеләр дип әйтер идем. Первое, наверное, самое главное для нас. Безнең өчен иң мөһиме балаларга белем алу өчен дә, шәхес буларак формалашу өчен дә уңайлы шартлар булдыру. Шунсыз талантлы бала тәрбияләп булмый. Мәктәпнең казанышлары күп. Ул илнең ел мәктәбе дә, Россиянең Татарстанның иң яхшы, иң матур мәктәпләре исемлегенә кергән. Мәгариф милли проекты җиңүчесе. Немец, ягъни алман теле буенча махсуслаша. Укучылары кимендә 3 телдә сөйләшә. In unserem Schuljahr Geburtstag, безнең мәктәптә юбилей, әлбәттә безнең мәктәп бер сыйныф белән яшәргә өйрәтә. Шулай ук дуслыкка, бер-беребезгә булышырга. Мөгаллимнәрнең иң-иңнәре сәхнәдә. Аларга бүген дәүләт бүләкләре. Монда укытучылар коллективы алышынмый диярлек. Безнең гимназия бер зур гаилә кебек, тату, балалар итәгатьле, дус. Төрле елларда гимназияны тәмамлаган укучылар аны бүген дә онытмый. Әлеге телеграмма шуның бер мисалы. Ул Россиянең хәрби көчләре генераль штабы башлыгы урынбасары Валерий Герасимовтан. Ул гади, әмма көчле Казан мәктәбен тәмамлап, шундый дәрәҗәгә ирешкән шәхесләрнең берсе. Талантлы укучылары хезмәт баскычыннан югары күтәрелүдә гимназия биргән белем төп нигез булып торуын яшермиләр. Фәризә Мәҗитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Хәзерге минутларда пирамида күңеләшү үзәгендә Әлфия Авзаловага багышланган фестиваль дәвам итә. Татар халкының моңлы сандугачын искә алып, дөньяның төрле почмагыннан җырчылар җыелды. Америка Кушма Штаты, Кытай, Һиндстан, Мисыр һәм башка илләрдән сәнгать әһелләре. Гала концерты әле дә бара. Хәбәрчебез Айзат Шаймарданов кабат безнең белән элемтәдә. Айзат, яшьләр Әлфия апаның җырларын күп сайлаганмы?
Хәйле кешегә хәзерге вакытта Әлфия апа Абзалова башлаган гала-концерт кызгана-кыза бара дәвам итә. Хәзерге көндә бу 3нче көн инде дәвам итүче фестивальнең йомгак ясау нәтиҗә ясау көне дә. Менә хәзерге вакытта Әлфия апа Абзалова репертуарына булган җырларны яшь җырчылар башкара иде. Берничә мизгел карап үтик. Әлеге җырлар моң дәрьясына инде һәркемне, һәр тамашачыны алып керде сыман. Биредә татар халык җырлары да, классик җырлар да яңгырый һәм дә инде Әлфия апа Абзалова белән бергә эшләгән җырчылар, иҗат әһелләре һәм дә барысы да биредә алар һәм без алар белән шулай концерт башланганчы аралашкан идек. Әйдәгез шул фикер алышуны тыңлап үтик. Менә бүген монда килгәндә мин үзем рульдә, ярым әйтәм, ирем дә булмады янымда. Юл буе бардым да җыладым. Менә җылап бардым, беләсезме? Әйтәм, әнием, синең хакыңа. Әлфия апа булмаган авыл минемчә юктыр ул. Ул килгән җирдә бәйрәм, шатлык, татарлар өчен Әлфия апа ул инде гасырга бер туа торган милләт кызы. Бу фестивальнең даны әлбәттә елдан-ел еракларга таралыр һәм монда бик күп яшьләр, бик күп җыр буенча укытучы педагоглар шулай көч куеп катнашалар. Әйтергә кирәк, Әлфия апа Абзаловага багышланган халыкара фестиваль инде 1нче елына уза. Шуңа да карамастан, ул үзенә күрә бер уникаль, чөнки дөньяның төрле почмакларынан, төрле кыйтгаларыннан, ул да булса Америка Кушма Штатлары, Канада, Кытай, Һиндстан, Үзбәкстан, Төркия, Мисыр кебек илләрдән җырчылар килеп Әлфия апа Абзаловны шул рәвешле төрле телләрдә искә алалар. Инде әйтергә кирәк, 270 катнашучы һәм бүген фестивальдә, 3 көн дәвам иткән фестивальдә иң яхшыларына, жюри сайлап алганнары гына чыгыш ясый. Әгәр дә исән булса, Әлфия апа Абзаловага хәзер 85 яшь тулган булыр иде. Алга таба әлеге гала-концертны безнең каналда да күреп булачак. Айгөл. Рәхмәт, Айзат. Пирамида күңелләү ашу үзәгендә безнең хәбәрчебез Айзат Шаймардан эшләде. Әлеге сәгатькә шундый мәгълүмат, спорт яңалыкларын минем коллегам Илдар Сафиуллин җиткерер. Илдар, хәерле кич. Хәерле кич, Айгөл. Спортта нинди уңышлар бар? Фигуралы шоу буенча безнең Казан кызы Америка Кушма Штатларында узган дәрәҗәле ярышта алтын медаль яулады. Спорттагы бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Татарстан Республикасының мәҗбүри медицина иминияты территориаль фонды иске медицина полисыгызны бердәм үрнәктәге полиска алыштырырга кирәклеген исегезгә төшерә. Сез аны Татарстан Республикасы мәҗбүри медицина иминияты өлкәсендә эшләүче иминият компанияләрендә рәсмиләштерә аласыз. Үткәннәрне җилкетерүче Эльдорадо кибетләрендә утилизация теләсә кайсы техниканы тапшыр һәм яңасына ташламага ия бул. Утилизация буенча сыйдырышлы индизес водкачы 15374 сумга. Сезне Эльдорадода көтәбез. Семечки от Мартина. Качество всегда на высоте. Гүзәл Уразова, Илдар Хакимов сезнең шәһәрдә. 5 октябрь Ижауда, 11 Пермь, 13 Екатеринбург, 19 Челябинск, 20 Төмән, 22 Уренгой, 24 Нижневартовск, 28 Сургут, 1-ннән алып 5 ноябрьгә кадәр Казан, Уникс, 27 ноябрь Әлмәт, 28 ноябрьдән 1 декабрьгә кадәр Чаллы. Концертның генераль спонсоры Бәрәкәтле. 7 ноября Татнефть-арена. Легенда. Стинг. При участии Шеги. Впервые в Казани. Радислав Гандапас, Тина Канделаки и другие яркие спикеры. 26 октября. Перезагрузка 2.0. Татнефть-арена Казань. IT-парк Набережные Челны. Бесплатная регистрация на сайте казаньперезагрузка.ру. Хөрмәтле карандәшләр, дуслар, 27 октябрьдә Крәшеннәрнең Берменчик дәүләт фольклор ансамбле үзенең юбилей концертына чакыра. Дәртле биюләр, моңлы Крәшен җырлары күңелләрегезгә хуш киләчәк. Филармония концертлар залында көтеп калабыз. 277-18-22. Санаторий Чувашия приглашает отдохнуть и поправить свое здоровье со скидкой до 20%. Лечение и профилактика на основе минеральных вод, сероводородной для бального лечения и питьевой минеральной воды для профилактики заболеваний желудочно-кишечного тракта и йододефицитного состояния организма. Твой организм скажет тебе спасибо за осень, проведенную в санатории Чувашия. В автоцентре Марка есть все и сразу. Только в октябре японский Datsun Ondo от 369 тысяч рублей. Зимняя резина в подарок. Марка Datsun 4 пятерки и 3 семерки.
Экологическая политика – важнейшая составляющая нашей деятельности. Поэтому с 2013 года «Казань-Оргсинтез» продолжает акцию «Зеленый рекорд». В октябре сотрудники предприятия посадили еще 150 елей возле детской базы отдыха «Солнечный». Число посаженных деревьев за 6 лет акции уже приближается к 5000. «Казань-Оргсинтез». Оберегая настоящее, создаем будущее. Нефтехимик хоккейчылары чираттагы уенны Владивостокта үткәрде. Түбән Камаллар адмирал командасына 1-4 исәбе белән җиңелүгә дучар булды. Акбарс командасы бүген кунакта уйнау сериясын башлап җибәрде. Казан хоккейчылары үз бизыннан читтәге уенда Новосибирскиның Себер командасы белән көй сынашты. Бу сезондә әлеге көндәшләр Татнефть-аренада ярышкан иде. Зинатулла Билетдинов шәкертләре ул чакта 3-2 сәбәп белән җиңде. Ә бүген җиңүче язмышын 1-1 гол хәл итте. 49-нчы минутта Роб Клинхаммер күпчелектән уста файдаланды. 24 октябрьдә Акбарс Шанхайда көй сынашачак. Татарстан кызы Америка Кушма Штатлары базында алтын медаль яулады. Фигурлы шоучы Евгения Тарасова әлеге уңышка Владимир Морозов белән берлектә иреште. Бу көннәрдә Эверет шәһәрендә фигурлы шоу буенча Гран-при ярышларының беренче этабы төгәлләнде. Казан спортчысы Евгения Тарасов белән Владимир Морозов парлы төрдә чыгыш ясап җиңүләрен бәйрәм итте. Ирекле программада Россия данын яклаучы Тарасов белән Морозов 133,61 очко туплый. Гомуми нәтиҗәләр буенча безнең спортчылар исәбендә 204-185 балл һәм алтын медаль дә аларныкы. Икенче урында Россиянең тагын бер дуэты Лиса Ефим белән Александр Коровин. Өченче баскычта Америка Кушма Штатлары спортчылары. Уникс баскетбол командасында тиңнәре юк. Баскетболда узган бу очрашуның нәтиҗәсе паркет хуҗалары файдасына 86-га 66. Иртәгә Уникс баскетболчылары Европа кубогы ярышында Испаниядә көй сынашачак. Динамо Казан туплы хоккей командасы яңа сезон алдыннан үз тамашачылары белән очрашты. Укучылар һәм хоккейчылар катнашындагы әлеге вакыйганы дәрес һәм онытылмаслык очрашу дип әйтергә мөмкин. Һәрхәлдә аларның барысында кышкы спорт төре туплы хоккейга булган кызыксыну берләштерә. Камилла Динамо Казан коллективының туры җанатары булудан тыш үзе дә әлеге ярыш төрен ярата. Хоккей, многими другими видами спорта я увлекаюсь с детства. Хоккей һәм башка спорт төрләре белән мин бала чактан кызыксынам. Без бөтен гаилә без белән спортны яратабыз. Беренче уеннар 3 ноябрь көнне Түбән Новгородта старт командасы белән үткәрергә тиеш. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң һава торышы чыгарылышының иганәчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Октябрь аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгышта. Иртән аязучан болытлы һава, ә көндез яңгыр явы көтелә. Циклон тәэсирендә сишәмбе көнне яңгыр явачак. Иртәнге сәгатьләрдә урыны белән көчле җил, республика буенча төнлә температура -2 градуска кадәр төшә. Төн якын чыгышта көндез +9 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Менделеевскида көндез яңгырлы һәм җилле һава вәгъдә итә синоптиклар. Шәршәмбе явым-төшемнәр кими, ә температура әллә ни үзгәрми. Сишәмбе көнне төн якын батыш, Орча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, шулай ук яңгыр явы көтелә. Көн якын батыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә болытлы һава, температура берничә градуска күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нырлат, Аксубайда шулай ук болытлы, температура +9 градуска кадәр. Берәүләргә яз ошаса, икенчеләр көзне ярата. Ә табигатьчыларның барсын бергә берләштереп, безгә матур көннәрен бүләк итә. Шуңа күрә һәр көннең ямен күреп яшәсәк иде. Бош калабыз Казанда яңгыр явачак, температура 10 градуска кадәр. Көньяктан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 748 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 85%. Җирнең магнит каратыныш. Бүгенгә һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Хәерле бәрәкәтле эш атнасы телим сезгә. Исән-имин булыгыз.